Гүлсерин, ничек гаилә тормышы? Білесіңі, бек яқшы һәм бек рахат. Бір айтам, почти бір-бірді өзгермеді, чөнки біз һәр вакыт концертта бірге едік. Бір өзгерді, біз енді қазір бір йортта Азат белән икәү бірге жоқтайбыз һәм яшәйбез. Сез фатир алдыгыз? Әлегә юк. Тырышабыз, менә шуның өстендә эшлибез. Әлегә без снимаебыз. Азат романтик кешеме? Білесізме, ол бик нык матур сүзләр әйтә белә торган кеше түгел. Точно өздереп әйтәм. Мин аны хәзер өйрәтә башладым. Хотя матуры, кояшым, алтыным дип әйтергә. Былай менә кисәк кызыклы фикерләре уянып китә, мәсәлән, предложениесе. Бүтән Татарстанга күрсәтерлек итәргә сады. Мин романтик дип әйтергә ансын. Агымы тормышта синең күңелеңне ничек күрә? Хөрмәте белән дип әйтмәсәң инде. Ничек бүтән ирләрдәге шәдер инде. Яратам дигән була шунда. Шуның белән сөенеп китәм инде каршы чакта. Минем өчен иң кызыгы менә сез ничек яшереп йөрдегез очрашып йөрүегезне? Сез аны махсус күрсәтмәдегез? Ни дип әйтәләр инде? Мәхәббәт ул бит инде яшеренлекне ярата, серлелекне ярата. Менә без дә шундыйрак фикердә булдык. Барыбер яшереп торып булмады, аны бүтән кеше белде дигән шикелле. И халык та без әле башта әллә язмышны җырлаганда йөрмидриек. Очрашмыйдриек та, мин даже Азатка подружка караган шикелле карыйдырым, бүтән серләрне сөйләдерим. Аннан соң инде халык безне дуслаштырды, таныштырды дип әйтәбез. Нәрсә дисең? Ничек очраша башладыгыз? Азат сиңа тәкъдим ясадымы? Юк, без аны үзебездә сизмичә калдык. Азат миңа ничектер үзе язды тагын. Сымыс кына җибәрде. Без бит синең белән йөрибез дип җибәрде все. Мин үземдә шок хәлендә калдым. Мин үзем дә белмәдем. Ул үзе дә белмәде. Син кайсы көнне Азатка гашык булдың? Син хәтерлисеңме ул мизгелне? Юк. Вообще мин Әмма беренче карашта мәхәббәт булмады инде. Юк, Азатка карата юк. Просто акыллы, тәртипле егет дип кенә карап йөрдем. Менә безнең группага мәйтәм, безнең белән бергә эшләргә акыллы, тәртипле егет кергән. Әйбәт. Менә ни, хатын кызларны хөрмәт итә белә торган ди. Шуның белән аерылып торды ул. Хуҗалыкта ничексең, Азат? Сиңа ярдәм итәме? Авылга кайткач ничек? Авылга кайткач шыгырдан да күрмим мин аны. Без кайтабыз. Мин өйдә эшлим, ул тышта. Мин күргәндә якларга гына моторым мин киреп яттым дип кочакламалар, все бетте китте. Авылда инде бездә булыша, йөргән була шунда бабай, ничебез әйтә дип. Бик берәр эшем бармы дип чыккан була. Булай инде идея, мәсәлән, мин ашарга пешерәм икән, мин үй җыештырам икән, ул ашарга пешерергә тырыша. Бит матурым. Һәм инде бөтенесе сорыйдыр сездән бу сорауны. Вакыты җиткәч, Аллаһ качан бирә, шунда булачак. Алла бирсен. Димәк, сез әлегә эшне беренче урынга куймыйсыз, бары гаилә дип янасыз. Әле юк, гаилә дип кенә түгел. Без икене бергә алып барабыз. Гаилә һәм иҗат бергә. Ике куллап тоттык, дүрт куллап тоттык, менә барабыз шулай. Шулайрак. Димәк, бәлки тиздән булыр. Тиз. Бәлки. Берничек тә өздереп әйтә алмыйм. Бар да яхшы булсын, Гөлсерин. Матур, бәхетле, парлы тормыш сезгә. Амин, рәхмәт, шулай булсын.